Selam cemaat. Bugün koyaşlı gün, bugün teknik video. Mine bu nerseni, mine bu hurlıqlı ayberni. Naşlayttır bırlatırgan. Bugün alıştırga kerek. 3 minutni sötüp alasың da. Terezeni düşürge туры келер. Мына мындай резинаны алып, шулайрак балки алырга туры келер. Бу инде маңкада гана тора, ләкин мен кагылмыйм хәзергә. Машина ясарга бер дигән көн. Хәзер әлегә минем бер шигем бар. Генератор минем бераз бөгештер ахыр. Шуңа аны тикшерергә кирәк. 12:52. S. Yok, 14 нормально. Yok, нормально. Benim kaygırılarım demek boşqa degensizmi? Ну, yarar. Şanam. Demek cemaat. Generator нормально. Kızgılarda barab alam da bugün әлегә шуларны алыштырам. Cemaat aldım. Birisi 250 сум. Başta birәү төрткән иде, берсен. Юк, икесен бергә 1600 дип. Юк, мәйтәм. Кыскасы гап-гади көзгеләр менә шундый. Стандарттан аз гына зуррак. Һәм иң кызыгы никтер менә монда нинди пишмагаймы? Менә шундый пишмак. Аз гына бөгелгән. Һәм менә монда шулай ук тора ул. Сы күбрәк бөгелгән. Ул шулай булырга тиеш микән, менә белмим. Кайткач куеп карыйм, монда куймыйм, чөнки монда куя башласам, булар төшеп калса, булар куелмаса, кайтып җитеп булмас дип уйлыйм. Ну, була инде аны көзгеләр белән кайту уңайлырак. Булды, кайтам өйгә. Һәм куя башлыйм. Ул моннан борылырга тиешме? Ул моннан борылырга. Мен бөтен саморезларны җәмәгать. Мин аларны булгап аттым. Түктем мин аларның бөтенсендә. Монда бер саморез кирәк булачагын аңладым. Бик озын булмаса. Не. Мен уйлаганым ул ике ягы бер-берсен китереп кыса дип. Юк икән. Булары шундый системада эшләнгән. Алар менә булай китереп кысалар бер-берсен. Һәм кысып торалар. Монда bir саморез утыртырга кирәк. Көзгеләр урында, уңада, сулыда. Саморезларга тегендә кирип тормадым. Менә бу иске көзгеләрдән алдым да, менә бусын. Менә монда тора ул. Менә шул тотып тора инде бөтен җайланманы. Ике ягында шулай иттердем. Теге як көзгене дә шулай ук сүттем дә, шулай ук бордым. Һәм искесенә карасаң, монда карамасаң яхшырак кыскасы. Менә шулайрак. Бәләкәй инде, аның каравы түгел тора һәм берни бәдрәф кагазлары кирәк түгел. Тәрәзә ябыла, авыр гына. Нормаль. Менә капкачты табылды. Бу тоткычларын да инде алыштырырга кирәк, биткән. Бөтен салонны яңартырга кирәк. Торпедасы да биткән аның. Кояшта торып, яргаланып. Бүгенгә шулар җәмәгать, лайклар, дизлайклар шәпегез һәм каналга язылырга унытмагыз һәм киләсе очрашуларга кадәр.